Изге язмада әдәм балаларының гынахлары өчен курбан ителәсе затның килүе турында әйтелә. Пәйгамбәрләр аны Мәсих дип атыйлар. Аңа коткаручы, пәйгамбәр һәм патша булырга насыйп ителгән иде. Мәсихнең килүен Ишагыя пәйгамбәр алдан әйтеп куя. Аллаһыдан килгән ул зат ярлыларга яхшы хәбәр китерер, рухы сынганнарны терелтер, зинданнарны ачар, Аллаһының коткару сәгатен әйтер ди ул. Йыллар узганнан соң җир йөзенә Гайса исемле бер остаз килә. Шайтанның башына җитәсе, караңгылык дөньясына яктылык алып киләсе зат, тәүбә иткән мискиннәрнең гынахларын йылып аласы Мәсих шул идеме?